Исәнмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән кабат күрешүемә шиксез шатмын. Сез лайыклы хит тапшыруын карыйсыз һәм бүген аны мин Сөмбел Билалова алып барам. Милли бәйрәмебез Сабан туе атнасы. Димәк, артистларыбыз да кайда чыгыш ясый. Бүген бу һәм башкалар турында сөйләшербез. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Артур Маузер белән Ли Шамсинадан сез кайда яшисез дип бик еш сорыйлар икән. Кыш көне Дубайда, җәй көне Чаллыда яшибез. Менә шулай ике арада йөрибез. Чаллы туган җиребез, аны ташлап китә алмыйбыз. Өстәвенә биредә хәләл бизнесыбызда уңышлы гына эшләп килә диде Лия.
Булат Бәйрәмов белән Ләйсән Гимаева күңелле яңалыклары белән уртаклашты. Ниһаять, җырларым, Булат һәм кызыбыз Таңсылу белән дуэтларыбыз җыентык булып музыкаль мәйданчыкларда чыкты ди Ләйсән. Бу җыентыкка элеккеге һәм хәзерге җырлар тупланган. Интернет киңлекләрендә аны хитлар җыентыгы дип эзләп табарга мөмкин. Яктылыкны күргән көннән яннарымда әни, җаным әни, минем күңелне аңлаучы, караш белән дәвалаучы, ул син идең әни, җаным әни. Синең кулдан тәпи киттем, әти мине кеше иттең, рәхмәт сиңа әти, җаным әти. Tutmasam da sin kulımdan, gıruratlı muz yolumdan, kur ulыңны әти, жаным әти. Жаным әти, жаным әти, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Жаным әни, жаным әти, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Yanganıqa керер идең, жаның яры бирер идең, минем хакка әти, жаным әти. Иремдән әк синең кебек, шыныр кеше булсын диеп, мин теләдем әти, жаным әти. Күңелемдә синең төсең, күзем йомсам синең исең, туям кебек әни, жаным әни. Ул ис шамилләрдән татлы, балачакка алып кайтты, рәхмәт сиңа әни, жаным әни. Янымда бул әни, жанымда бул әти, янымда бул әти, жанымда бул әни. Син мине үстергән, дөньяда яшәрлек көч һәм акыл биргән, дөрес яшәсен дип, хәсрәт күрмәсен дип, тырышкан, булышкан, саклаган ялгыштан, туры барырмын син күрсәткән юллардан, тик ташламадыгыңнан. Жаным әни, жаным әти, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Жаным әни, жаным әти, рәхмәтләрен ничек әйтим, аңлатырга сүзләр җитми. Гастрольләрдән бушаган арада Ринат Рәхмәтуллинны да Сабан туйларында күреп булачак. Җырчыны Мәскәү каласы, Казанның Тынычлык бистәсе, Аккош күле һәм Теләче районында узачак милли бәйрәмгә чакырганнар. Сабан туйларында күрешербез ди автор башкаручы Ринат Рәхмәтуллин. Yazgansың bu тормышны, кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп,
Kimlerdir артта қалған, кімгедір берген барында матурын рәхәтлігін, қайбірлері аңламайлар неге деп яшәгәнен. Неге син тормыш негесің тигіз түгел барсына, кіші бит ике яшәми шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайда хәсрәт күрмишәләр яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлый-көйлик шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Неге син тормыш негесің тигіз түгел барсына, кіші бит ике яшәми шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Kitabın okusan bilir idin barında, lakin ul yazılgan indi әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгәнди, бер кайчан кайгырмагыз, якыннарның кадерен белеп, дуслардан аерылмагыз. Неге син тормыш негесің тигіз түгел барсына, кіші бит ике яшәми шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Лайыклы хитта кунакта татар эстрадасының популяр артисты Азат Фазлыев. Сәлем, Азат, кәйфләр ничек? Сәлем, Симбел. Кәйфләр бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Мәйданга килгән сайын шундый әйбәт кәйф белән киләм. Без дә сине күрергә бик шатбыз. Артистлар өчен елда ике мөһим чор бар. Ул Сабан туе һәм Яңа ел алды. Шуларның кайсысы күңелеңә якынрак? Нәрсә дип әйтим, ул артистлар өчен теге һәрбер районнарга һәм шундый күп чыгышлы вакытлар дип әйтәсем килә. Шуңа күрә барсы да якын.
Сабанты үзенчә бер милли бәйрәм. Яңа ел килгәндә, yani барлык шулай кеше көтеп ала, без дә көтеп алабыз. Яңа елдан соң минем туган көндә җитә, шуңа күрә икесен дә бик каты яратам белән. Üzülüp яратам. Быел Фазлыевларны кайсы район, авыл сабантуйларында күрергә мөмкин булачак? Без инде Башкортстан якларында да ярдык сабантуйларда бит, безнең шулай булачак Бөгелмә, Биектау районында, шулай ук Азнакай районында, төрле төбәкләрдә булабыз. Менә без инде репетиционный сабантуйларыбыз булды. Чынлап та сагындырган, без бит инде узган ел алсы декретта булу сәбәпле чыга алмадык. Аннан соң теге башка сәбәпләр булды. Алдагы елларның барыбызга калган, шуңа күрә көтеп алынган сабантуйлар бу. Аны безгә исән-сау эшләргә насыйп Амин, булсын барыбызга да. Социаль челтәрдә яңа концерт программасына әзерләнүегез турында хәбәр иттегез. Тамашачыларга нинди сюрпризлар әзерлисез, Азат? Симел бу концертларны шулай сабантуйларны көтеп алган кебек, бит күптән чыккан юк. Сагындырган, ничектер башта алсу инде әйдә кыз әзрәк үссен тагын дигән әйтәм, мин утыра алмыйм. Көтә алмыйм. Көтә алмыйм бүтән күңел сырый. Шуңа күрә тиздән көздән концертларыбыз белән чыгабыз. Быелгы концертка килгәндә программаны инде без бөтенләй үзенчәлекле, чөнки без күпмедер менә шундый чыкмыйча торганнан соң без инде чыгара тиеш икенче төрле программа белән, икенче төрле үзгәрештә. Бик көн сайын эшлим, көн сайын связьдә артистлар белән, яңа состав, сәхнә бизәлешләре һәм инде программада бездән кала тагын бик күп кеше безнең программабызның уңыш ягыннан эшли. Барысы да шәп булачак димәк. Мин телим, нәрсә әйтим, үзебез теләгән концертны куясы килә менә. Үзебез күргән, үзебез теләгән, ул инде минем төшләргә керә, бөтенләй торып, төштә шул кешеләргә мәйтәм, каралык күз алдына шундай бер килде, менә моны язып куйган әле, менә моны язып куйган әле, аранжировкаларда краннан пишмакка чыгам да диктофонна яздырам әйтеп, аранжировкаларны кешегә язып җибәрәм, шуңа күрә әйбәт кайф, әйбәт настрой дип әйтәсем килә бу концерт программасына. Уңышлар сезгә, Азат. Амин. Киләсе сорау. Бу дөньяда синең өчен иң мөһим 3 әйбер нәрсә ул? Эш әйбер дип теге нәрсә әйтәм инде. Аның Аяз, баларында Ильяс, Зифа, әле 4-нчесе бар, менә 4-нчесе язмай калсу. 4-нче балам. Менә. Минем өчен алар белән барсы да булса, менә алар янында булса, калганы инде аның ул текучка гына дип әйтәсем килә, үз ходы белән бара эшләгәндә. Азат, без сиңа музыка темасына берничә сорау әзерләдек. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Син әзерме? Әзер. Киттек. Күп санлы җырлар авторы Альфред Икшембетов кайда туган? Альфред абыйны Башкортстанның безнең Әлшәй районында туган дип беләм мин, ягышмасам. Дөрес, Азат. Дөрес бит. Шартагы сорау. 4 кыллы уен коралы. 4 кыллы уен коралы гитара? Юк. Тагын нинди вариантлар? Скрипка. Дөрес, Азат. Мин бит санаганым юк аларның кылларын, мин укыганнан соң истәп калмаган. Барып гитарның кылларын санап кил. Эгмон дигән исемләнгән музыкаль әсәрне кем язган? Бетховен яки Бах? Точно Илназ Бах түгел. Бетховен. Бах булмагач Бетховен. Бетховен, Илназ түгел. Дөрес, Азат. Су буенда ушак яна җырын кем башкара? Хәзердән бик күп кеше башкара, инде беренчедән булып Зөһрә Шәрифуллина. Әйе, дөрес. Җырны дәвам ит. Үтте ул, сүнде ул, үзебез кабызган мәхәббәт. Елама ярсыма, син үзең гаепле барсына. Дөрес. Молодец, Азат. Азат, бик зур рәхмәт сиңа кызыклы җавапларың өчен. Инде сине Сабан туйлары белән котлыйбыз һәм клипка күчәбез. Unutmasın dusqay, bu yazlarını yazlarından tapqan nasılarını. Minim bilen belki kavuşmazsın, tik baribir mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarsiye başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarsiye başlasan da
Yüreğimde tamır şeydin indi, düşlerime girip güldün indi. Minderlerini qablap yılamazsın, tiksin duskay meni unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da, ikinci yarısıya başlasan da, sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan meni unutalmazsın. Kışlar sıyırşıklar qaytır, olmağaçlar al şeşekler atır. Nazlarımdan kaçıp git almazsın, sen meni emini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da, ikinci yarısıya başlasan da, sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan meni unutalmazsın. Alıp taşlasan da, ikinci yarısıya başlasan da, sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan meni unutalmazsın. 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 Винаристны быйыл Сабан туйларга Татарстан белән Башкортстанга гына түгел, хәтта Казахстан белән Белоруссиягә дә чакырганнар. Гомумән Винариз җәйне актив үткәрүен әйтте. Ялларым булса, төрле шәһәрләргә барып, тарихи урыннарны карап йөрергә яратам. Мөмкинлек һәм сәламәтлек булганда йөреп калырга кирәк ди Винариз. Саулашыр вақыт жеткәшәнкә, сабырлыклар кая табарган. Йөрәгемне учларыма кысам, куеныма сине аламда. Кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам. Кичерәнкәй син ышандыр, син көткәндә дә кайтмасам. Беләм инде килми җибәрәсең, минем дә бит килми китәсең. Мин китәргә өлгермәдем, ә син инде кабат көтәсең. Кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам. Кичерәнкәй сине ышандырып, син көткәндә әгәр кайтмасам.
aşkan Yonda tutup bulmay bağlamı Enkey canım sinde izge cangan Bir sınıydı sağlık rahatı Balam deyip yaşaganışım Şin ko'nglimdan cheksiz rahmatim Kishirankay kutgan ko'zlarimni Sog'ish bilan bir kun topilasam Kishirankay seni ishondirib Seni kutganda Kishirankay kutgan ko'zlarimni Sog'ish bilan bir kun topilasam Kishirankay seni ishondirib Sen kutganday agar qaytmasam Kishirankay seni ishondirib Sen kutganda agar qaytmasam Сәйдә Мөхәммәтҗанова Мәскәүдә танылган композитор Радмир Шәйхетдиновның иҗат кичәсендә катнашкан. Мәскәүгә 2 көн алдан барып, оркестр белән репетицияләр ясадык. Гаҗәеп талантлы музыкантлар белән эшләвемә сөенеп бетә алмыйм. Һәр репетицияне көтеп алдым, һәр чыгыштан ләззәт алдым, диде Сәйдә. Eski heykel bulup balkıp dura Kazan urdasında manara İl yazmış halk yazmışlara Künellerde kubad yollara Ötkenlerinin tüzün saklayıp elip Anadını yaşayan icida Yürek türelerinde kan bikebis Sade canlısı sen bikeb Sen bikeb Sakın
Şiribis nur sirpele Kolo yüzünden nur sirpele Kolo yüzünden Şiribis nur sirpele Kolo yüzünden Илзиде Госманның да бу атнасы шын мәгънәсендә урак өстесіман. Жыршы Тәтеш районының Улы Тархан, Балык Бистәсе районына, Теләше районының Шәтке авылына сабан туйларына чакыру алган. Җәйне яңа планнар, яңа көчләр белән башладык. Эшләребез уң булсын ди Илзиде. Син дә мине оныт, мин дә сине онтарманы беләм. Таушалмыйча йөрибез, яратсаң да җаным мин шуны беләм. Син ачмыйсың миңа йөрәгеңне, әйтче Barыбер син минем мәңгегә җанымдасың. Җаным, барыбер еракта йөрсәң дә җанымдасың. Үземнән башка җан тик сине сагынмасын. Җаным, барыбер син минем мәңгегә җанымдасың. Җаным, барыбер еракта йөрсәң дә җанымдасың. Үземнән башка җан тик сине сагынмасын. Сагынмасын. Күрешкәнгә үкенмим, инде син
olmağaç canıma biresin son nige bu ümit Ömrümde gittin mon bağra Eyçen iyilikten Canım Baribir sen menim мәңгіге жанымдасың Жаным Baribir yıraqta yersen de жанымдасың Өзімнен başqa жан тек seni sağınmasın Жаным Baribir sen menim мәңгіге жанымдасың Жаным Baribir yıraqta yersen de жанымдасың Өзімнен başqa жан тек seni sağınmasın Sağınmasın Hayri Sağınmasın Hayri Hayri Дуслар, бу айда лайыклы хит парадында минем башкарудагы бәхетемә җыры да катнаша. Бу җырым өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәркемгә алдан ук зур рәхмәтләремне җиткерәм. Seni күргәч гүя канатланып алып очты мине уйларым иңнәремә назлар сарылганда бәхетемә дип уйладым бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным Куллар кулыда, күзләр күздә булды Мин яратып сине туймадым Сөю тәмен тойган мизгелемдә бәхетемә дип уйладым Бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным Бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным Сөяр өчен яратылган җанның читлекләрен ачтым тыймадым Язмышымны сиңа тапшырдым да бәхетемә дип уйладым Бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным Бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным Саклый әле сөеп алтыным Саклый
Айгөл Закирҗанова Гүзәлия көенә Айгөл Вәлиуллина сүзләренә иҗат ителгән Хәтерлим дигән өр яңа җыр яздырган. Яңа иҗат җимешебезне танылган аранжировка остасы Адель Хамзин белән яздырдык. Тамашачылар аны тиздән ишетә алачак, диде Айгөл Закирҗанова. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозуды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт Кайчагында сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннең, шит ярлар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Сине искә алып кайчагында сызлап куяр иске яралар. Бүген лайыклы хитның махсус кунагы Кунак бит шоу тапшыруының шибәр һәм алыштыргысыз алып баручысы Алисә Җамалиева. Сәлам, Алисә. Сәлам, Сөмбел. Тәүлекнең хәерле сәгатендә исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Әңгәмәне башлаганчы Алисәне бирегә чакыруыбызның төп сәбәбен әйтим әле. Бу атнада Алисә Җамалиева 30 яшьлек туган көнен билгеләп үтте. Алисә, без сине чын күңелдән шундый матур юбилеең белән котлыйбыз.
Сиңа нык сәламәтлек, гаилә бәхете, матур тормышлар, матур киләчәк телибез. Һәм инде шулай озак еллар дәвамында Мәйдан каналы белән бергә эшләргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт Сөмбел, шушы матур эшкерсез ихлас теләкләрегез өчен. Һәм инде менә бу чәчәкләр дә әлбәттә сиңа, Алиса. Бик зур Туган рәхмәт. көнең белән. Бик зур рәхмәт. Алиса, бүген синең белән рольләр алмашынды. Сорауларны син түгел, ә мин бирәчәкмен. Син каршы түгелдер бит? Әлбәттә юк, тик шушы үземә хас булмаган амплуада телевизор экраннары аша чыгыш ясау, әлбәттә минем өчен ниндидер яңалык. Алайса башлыйбыз. Кунак бит шоуның башка тапшырулардан айырмасы нәрсәдә? Сөмбел, менә син үзең дә безнең әлеге тапшыруда булдың, Ие. кунак буларак та чыгыш ясадың, шулай бит. Әлеге тапшыруда безнең әңгәмә ул гадәти түгел. Без әлеге әңгәмә барышында кунакларны шиметеп тә алабыз, төрттөреп тә алабыз һәм инде тиешле урында әлбәттә тиешенчә мактыйбыз да. Шул ук вакытта без кунакларыбызның аңфәһем дәрәҗәсен тикшереп, аларга үзенә күрә челленджлар ясап, аларга хас булмаган стильдә без җырчыларыбызны җырлатабыз да һәм халыкка кунакны яңа яктан да ачырга тырышабыз. Һәм әлбәттә әңгәмә белән бер рәттән инде матур, моңлы җырлар да төр тавышка үрелеп бара безнең тапшыруда. Иң истә калган тапшыруың? Дөресен әйткәндә, мин һәрбер тапшыруны кайчан, ничек, ни рәвешле төшергәнен әле дә хәтерлим, чөнки һәрберсенә дә җентекләп әзерләнәсең. Тик шулай да мөгаен иң истә калган ул беренче тапшырудыр, чөнки дулкынлану, ничек барып чыгар, дөрес эшлибезме, килеп чыгармы дип борчылып, без аны иртәдән кичкә кадәр төшердек. Әле анысны масштаблырак ясамакчы идек, тик аннан соң бераз кыскарттык. Менә масштаб ягыннан иң күп кунаклар белән безнең тапшыруга җыелып килгән җырчы ул Илсия Бәдретдинова иде, үзенең ИБ бандасы белән. Менә шул тапшыруда минем теге истә калды инде. Алиса, хәзер Мәйдан каналын караучыларга синең нинди теләкләрең бар? Әлбәттә инде исән сау булсыннар, исән, имин, матур, тыныч, тату, бәрәкәтле тормышларда күңел тынычлыгы белән яшәсеннәр һәм һәр иртән Аллага шөкер, мин исән сау диеп, мең шөкер, мең рәхмәт дип уянсыннар һәм шулай ук Мәйдан каналын да карасыннар. Рәхмәт, Алиса. Без дә сиңа имин, матур тормышлар телибез. Тагын бер кат туган көнең белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Лилия Вахитова Башкортстанның Салават районында урнашкан Янган тау курортында ялда булып кайткан. Анда баргач, балачактагы хыялым чынга ашты. Мин уктан атарга өйрәндем дип шатлыгы белән уртаклашты Лилия ханым. Хыялларның чынга аша торган гадәте бар, ышанырга гына кирәк. Атын кызыга бәхет өчен күптә кирәк микән яратканың сине сөеп назлап уятса иртән яшибезсән шөкер итеп күп кирәк бәхеткә Яшибезсән шөкер итеп күп кирәк бәхеткә кадерләрен белеп кенә кадерләрен белеп кенә гомер итик рәхәттә Күзгә карап балаларым Әнием диеп торсалар Туганнарың, якыннарың Сау сәламәт булсалар Яшибезсән шөкер итеп Күп кирәк
жерім Ашыңа болса тауында Бақыт үшін шул азаманы Нәрсе керек тағанда Яши білсін шүкір етіп Көп керек емей бақытқа Қадірлерін біліп күні Қадірлерін біліп күні Ғымыр етік рақытты Яши білсін шүкір етіп Көп керек емей бақытқа Қадірлерін біліп күні Қадірлерін біліп күні Ғымыр етік рақытты Қадірлерін біліп күні Қадірлерін біліп күні Ғымыр етік рақытты Ғымыр етік рақытты Бу атнага тәмам дуслар. Барыгызында халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе белән ихластан котлыйм. Әлеге күркәм бәйрәм һәр кемгә күтәренке кәеф, яшәү дәрте бүләк итсен. Сабан туйларында күрешербез. Сезнең белән мин Сөмбел Билалова булдым. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.